Сәлам, дуслар! Сәлем! Инглиз телендә көненә бер алма ашасаң, сиңа бер табиб та кирәк булмас дигән мәкаль бар. Дусларым, безнең Әлфия апа да алмаларны бик ярата. Карагыз, ул сезгә нинди матур рәсем әзерләгән. Әлфия апа, бу рәсемне ясау өчен безгә нәрсә кирәк булачак соң? Безгә аның өчен мамык таякчыклар кирәк булыр. Әйдәгез, дуслар, башладык. Бу рәсемне ясау өчен безгә гуаш буяулар, мамык таякчыклар, стакан белән су, пластик яссы савыт, гади карандаш, уртача зурлыктагы пумала һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек гади карандаш белән рәсемебезнең эскизын билгелибез. Без алмагач ботагын, аның матур яфракларын ясыйбыз. Алмагачта үсә торган матур алмаларны да билгелибез. Гуаш буяуларның крентisen сайлыйбыз һәм пумала белән ботакны буйыйбыз. Дуслар, сез дә безнең арттан кабатлагыз. Хәзер инде мамык таякчыкларга да вакыт килеп җитте. Без яшел төсне алабыз һәм мамык таякчыкларны шул буяуга манып, яфраклар эченә матур яшел төрткеләр ясыйбыз. Дуслар, без яшел төс белән яфракның контурын ясап чыктык һәм өске яртысын буядык. Хәзер инде сары төсне алабыз һәм шул хәрәкәтләрне кабатлыйбыз. Булай итеп ясаганда безнең яфрагыбыз тагын да матуррак һәм күләмлерәк килеп чыгачак. Башка яфракларны да шул рәвешчә буяп бетерәбез. Яшел төс белән контурын билгелибез һәм бер яртысын буйыйбыз. Аннары инде сары төскә күчәбез. Алмагачның яфраклары әзер. Хәзер инде без алмаларны буйый башлыйбыз. Һәм эчке өлешен дә бераз буйыйбыз. Хәзер кызгылт сары төскә күчәбез. Һәм аны да кызыл төс белән кушарга курыкмыйча рәхәтләнеп алма эченә төшерәбез. Сары төсне алабыз һәм алманың эчке өлешен буяуны дәвам итәбез. Алманың бер өлешен буямыйча ак килеш калдырабыз. Ул аны тагын да матуррак һәм күләмлерәк итеп күрсәтер. Икенче алмабызга күчәбез һәм шул эшләребезне кабатлыйбыз. Контурын кызыл төс ярдәмендә буяп чыгабыз. Алманың бер өлешен шулай кызыл төс ярдәмендә буйыйбыз. Кызгылт сары төсне алып, шуны кабатлыйбыз. Төсләрегез кушылып китсә, бер дә борчылмагыз. Табигать та алмаларны шундый матур итеп яраткан. Сары төсне алабыз һәм алманың бер кырыендагы урынны буямыйча калдырабыз. Дуслар, безнең рәсемебез әз генә кибеп алсын, біз сезнең белән алмагачлар һәм җимешле агачлар турында матур видео карап китик. Алма, армут, слива,
шие, абрикос, шефталу, әфлисун, мандарин, анар, инжир, манго, папайя. Достым, бұлар барысы да жемішлер. Алар ағашта үсә. Бізге татлы жеміш бере торган мындай агачларны біз жеміш агачлары дип атыйбыз. Безнең бакчаларда алма агач, армуд, слива, шие агачларын очратырга мөмкин. Бу алма агач. Аның биеклеге 12 метрга җитә. Алма агач гадәттә 60-70 ел яши һәм уңыш бирә. Әмма иң карт алма агачка 374 яшь. Ул Америка Кушма Штатларының Манхэттен утравында үсә һәм хәзердә уңыш бирә икән. Алма агачының җимеше тәмле һәм сусыл алма. Аның 7000-нән артык төре сорты бар. Җирдәге барлык алма бакчаларын бергә җыйсак, алар биләгән мәйдан 5 миллион гектарга җитәр иде. Алмадан кайнатма, компот, алма суы ясыйлар, как кыялар, киптереп куялар. Достым, бу груша яисә армуд агачы. Бер агач 100 ел буе уңыш бирергә мөмкин. Армуд бик сусыл һәм тәмле җимеш. Аннан кайнатма, компот ясыйлар, киптереп куялар. Тагын ул бик файдалы. Груша югары тән температурасын төшерә, тешнең эмален ныгыта, кәефне күтәрә. Армуд агачыннан йорт җиһазлары, савыт саба һәм музыка уен кораллары ясыйлар. Бу слива агачы. Аның җимеше слива яисә кара җимеш. Ул бик тәмле һәм баллы. Аннан кайнатма, компот, как ясыйлар, киптереп куялар. Слива ашказаны шәлнеген яхшырта, ашыйсы килү теләген арттыра, организмны ныгыта. Бу шие агачы. Аның җимеше шие. Ул сусыл, бераз гына эшкелтем һәм бик тәмле. Аннан кайнатма һәм компот ясыйлар. Шие канны чистарта, организмны зарарлы матдәләрдән арындыра, йөрәкне ныгыта, югары тән температурасын төшерергә ярдәм итә. Достым, җимешләр барысы да шундый тәмле һәм файдалы. Шулай бит? Тик җимеш бирә торган агачларны үстерү өчен күп урын кирәк. Әмма Америка Кушма Штатлары профессоры Сэм Ван Акен 40 җимеш бирә торган агач уйлап тапкан. Әйе, бер агачта бер юлы 40 төрле җимеш өлгерә. Алар арасында слива, шефталу, абрикос, нектарин һәм шиянең төрле сортлары бар. Язын бу үзенчәлекле агач хуш исле матур чәчәкләре, әҗәен һәм көзен татлы җимешләре белән куандыра. Дуслар, дөньяда нинди генә җимешле агачлар юк икән. Без рәсемебезне буяуга күчәбез. Хәзер без аның фонын матур итеп буйыбыз. Моның өчен зәңгәр төсне алабыз һәм мамык таякчык ярдәмендә пөхтә итеп әкрен генә төрткеләр ясыйбыз. Дуслар, сез дә бездән калышмагыз, безнең арттан кабатлап барыгыз. Дуслар, хәзер ак төсне алабыз һәм зәңгәр төс өстенә ак төрткеләр ясыйбыз. Алар бер-берсенә кушылып, зәңгәр су төс барлыкка китерәләр. Шулай итеп, буяуларны бер-берсенә куша-куша, без рәсемебезне
буяуны дәвам итәбез. Дусларым, фонның кырыйларына ак төс белән төрткеләр ясап, аны рәсемнең буш калган фоны белән тоташтырып бетерәбез. Менә шундый матур, салмак күчеш барлыкка килә. Дусларым, безнең рәсемебез әзер. Мондый техника пуантилизм дип атала. Бу техника ярдәмендә теләсә нинди предметларны ясарга мөмкин.